Исәмесез чаршамбы 24 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольна таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанда дулаган давыл нәтиҗәсе. Шәхси йортларга кем безгә чыккан хәлдә без аларга техника белән, материаллар белән булышка алабыз. Хәзер гараса тузган районнардан инде төзекләндерү эшләре бара. Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Сокланган саулыкка сөенгән. Когда во сколько вы болели? Когда у вас случилось? В самолете стало нехорошо. Самолетта юлышлы шир белән авыручы пассажир булса, ни эшләргә? Лиана Бәхтиева белде. Кадрлар кытлыгы студентларның Татарстан оешмаларында эшләргә теләмәүләре. Если он на бюджете учится, он обязан или компенсировать, пожалуйста. Бүген ил һәм республиканың инженерлык өлкәсендә тагын нинди проблемалар бар? Әдилә Закирова сөйләр. Татарстан Георгий тасмасы халыкара акциясына кушылды. Безнең Казанның һәм башка шәһәрләрнең төп урамнарында, парк скверларында волонтерлар эшли башлый. Республикада күпме тасма әзерләнгән һәм алар кайда таратылачак? Шулпан Касымова күреп кайтты. Татарстан районнарында давылдан зыян күргән объектларын төзекләндерә башладылар. Ул кичә республиканың 5 районында дулады. Кайбыш белән Яшел үзәндә чиләкләп койган яңгырдан соң урамнарны су басты. Балташ, Опас һәм Буада җил йортларның түбәләрен кайрып ата, коймаларны аудара. Иң зур зыян Буа районына салынган. Монда хәтта газ һәм утны үзеп торырга туры килә. Машиналар өстенә агачлар, түбә калайлары төшкән. Бүген давыл тынганнан соң нинди эшләргә керешкәннәр? Район җитәкчелеге халыкка ничек ярдәм итә? Инзилә Хөсәйнова белеп кайтты. Буа шәһәренең үзәгендә дияргә була менә бу Космовский урамы. Күргәнегезчә, монда инде кичәге көчле давылдан соң зыян күргән биналарны төзекләндерә башлаганнар. Мәсәлән, әлеге йортның түбәсен ябалар. Җил шул дәрәҗәдә көчле була ки, хәтта өйнең шиферын аның белән берничә метр ераклыкка, балалар мәйданчыгына кадәр алып ата. Авылдан килгәч, күрдем менә кришаны күтәрелеп тора. Бу җилме инде шулай көчле булган? Җил ураган. Смерч булган инде, короче. Монысы Жорыс урамындагы күп фатирлы йорт, аның түбәсен җил менә якындагы шушы машиналар өстенә кайырып аткан, ә инде ишек алдындагы балалар мәйданчыгы янындагы каен агачын менә шушында ук төбе тамыры белән аударган. Долап килде ул. Тәрәзәләр, форчикалар ачык иде. Форчикаларны алып бәрде, занавескаларны шартлатты, и тотынды быз жауырга. Быз. Бөтен дөнья шартлады, алмагачны сындырды. Менә машинаның киргесен итте, суып батты. Менә монда янчыгы менә. Аны. Бу түбә төште инде, имя профессион. Стана тегендә царапиналар. Ужас ул. Мен анданы менә 80-не узган инде. Анданы күргән юк. Давыл 3 минут тирәсе дулады да соңыннан бозлы яңгыр ява башлады ди кичәге гарасатның шаһитлары. Тимердән эшләнгән реклама баннерлары, агачлар ауган. Почта бүлекчәсенең гараж түбәсен эш машиналары өстенә кайырып ата. Районда 2 күп фатирлы 3 шәхси йортка зыян килгән, электр чыбыклары өзелү сәбәпле 6 авылда ут бирүне туктатып торалар. Шәһәрдә исә газ линиясенә зыян килгән, зәңгәр ягулыкны өзеп торырга мәҗбүр булалар. Кичкә ут та, газ да бирелгән. Кичә инде без күп квартирлы йортларның кырышларын ясап бетердек. Газны бирдек кичә үк. Инде сәгать 10 яртларга кичкә 6 авыл җирлегендә безнең ут беткән иде. Аларны таштырдык. Шәхси йортларга кем безгә чыккан хәлдә без аларга техника белән, материаллар белән булышка алабыз. Яшел үзәннең Татар Әҗәле авылында давылдан соң ташу аккан төсле ишек алларында йөзеп йөрерлек җил коймаларны аударып бетергән. Булары Кайбыш районының Кушман авылыннан килгән кадрлар, анда яңгыр чиләкләп куйган, авыл урамнары буйлап елгага диярсең. Бу кадрларны Балташ районының Биктәш авылында яшәүчеләр җибәрде. Анда түбә калайлары ут чыбыкларына әленеп калган, авырлыкны чидата алмыйча баганалар авышкан. Синоптиклар республиканың көнчыгыш районнарында салкын атмосфера фронты саклана ди. Бүген дә урыны белән яңгыр яуды. Сегодня
погода кардинально изменилась. Бүген болытлы һәм бераз салкынрак һава торышы хөкем сөрә. Иртәгә 21 градуска кадәр җылытачак. Томан була, яңгыр явуы ихтимал. Районнарда дауыл китергән зыянны тулысынча төзәтеп бетерү өчен берничә көн кирәк булачак диләр. Инзилә Хусаинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан аэропортына холера йоктырган пассажир утырган очкыч төште. Таиландтан Казанга килгән бер кызда янәсе шушы инфекция ачыкланган. Әлеге сценарий буенча махсус өйрәнүләр үтә. Аларны Роспотребнадзор идарәсе оештыра. Быел Татарстанда Россия Ислам дөньясы форумы, БРИКС уеннары һәм саммиты кебек җитди халыкара вакыйгалар узачак. Аларга 60 илдән делегатлар килә. Бу дәүләтләрнең барысында да эпидемиологик вазгыять тыныч түгел. Шуңа йогышлы авыруларга каршы тора белергә кирәк ди санитар табиблар. Командир воздушного судна передал в диспетчерскую службу аэропорта о том, что имеется больной с подозрением на инфекционное заболевание. Аэропортта самолетны барлык махсус хезмәт белгечләре, ашыгыч медицина ярдәме күрсәтүчеләр, ЮХИДИ вәкилләре, йогышлы авыруларны ачыклаучылар каршы ала. Хәрби ишек сакчыларына кадәр бар, чөнки очкыч чит илдән кайта. Кешеләрне салоннан җентекләп тикшергәч кенә чыгаралар. Сегодня когда, во сколько заболели? Когда у нас случилось? В самолете стало нехорошо. Өйрәнүләр алдан әзерләнгән сценарий буенча үтә. Таиландтан Казанга очучы пассажирлар арасында бер кешедә ишәк ялкын сынуы булуын ачыклыйлар. Аның тән температурасы күтәрелә, кан басымы түбәнәя, хәле бетә, күңеле булганы, ише китә. Белгечләр холера йоктырмаганмы икән дип шикләнә. Беренче булып очкычтан үзен начар хис иткән пассажирны алып чыгалар. Һәм ашыгыч ярдәм машинасында республиканың йогышлы авырулар хастаханәсенә озаталар. Башка кешеләрне тепловизор ярдәмендә тикшерәләр. Таиланд находится в группе риска. Таиланд холера туралы куркынычы булган илләр исемлегенә керә. Беренче фаразлар ясап, табиблар пассажирның нәкъ шул чирне йоктыру турында әйтә. Самолеттагы барлык кешеләр дә Казанның ветераннар госпиталенә җибәрелде. Анда изолятор бар. 5 көн дәвамында медицина күзәтүендә булачаклар. Әлеге өйрәнүләр җитди максат белән оештырылган. Быел Татарстанда төрле халыкара форумнар уза. Чит илләрдән делегатлар килә. Шул сәбәпле барына да әзер булырга кирәк дип белдерделәр Роспотребнадзорда. В рамках подготовки к международным мероприятиям массовым. Бу өйрәнүләр Казанда узачак халыкара вакыйгаларга әзерлек кысаларында үтте. Сәламәтлек саклау министрлыгы, аэропорт хакимияте, башка ведомстволар кушылды. Белгечләр тиз арада проблеманы хәл итә белергә тиеш. Аның тәртибе бар. Шул рәвешле белемнәрне һәрдаим арттыру, камилләштерү кирәк. Мондый өйрәнүләр елда оештырыла. Бер сәгать эчендә махсус хезмәт вәкилләренең көтелмәгән хәлләргә әзерме юкмы икәнен тикшерәләр. Бүген алар бу сынауны уңышлы узды дип бәяләделәр. Ләна Бәхтиева, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген илдә җиңү көн уңайыннан Георгий тасмасы акциясы башланып китте. Волонтерлар 9 майга кадәр шәһәр үзәге, парк һәм скверларда, метро станцияләре янында һәр кемгә кызыл сары төстәге тасма таратачаклар. Ул бик җиңүгә өлеш кертүчеләргә хөрмәт билгесе булып санала. Аларны республикада 350 мең данада әзерләгәннәр. Волонтерлар бүген Георгий тасмасын Галиәскәр Камал театры янында тарата башлады. Монда гадәттә кеше күп йөри. Яшьләрне дә, олыларны да очратырга мөмкин. 9 майга кадәр истәлекле тасмаларны парк һәм скверларда, метро станцияләр янында да өләшәчәкләр. Бу Георгий тасмасының әһәмияте турында, аның эштәлеге турында, ничек ул барлыкка килгән, ничек аны дөрес иттереп тагырга була, барсында сөйләргә әзерләр һәм инде теләгән һәрбер кешегә алар ул тасманы тапшырачаклар. Георгий тасмасының урыны күкрәктә, йөрәк ягында булырга тиеш. Ул бөек җиңүне, каһарманнар батырлыгын һәм сугыш афәтен үз башыннан кичергән халыкның сабырлыгын аңлатучы билге ди волонтерлар. Волонтерларга кушылып, без дә Георгий тасмасы таратырга булдык. Исәнмесез? Исәнмесез. Менә сезгә тасма. Рәхим итегез. Рәхмәт. Исемегез ничек? Мин Гөлфия. Әйтегез әле, сезнең шушы тасма белән бәйле хатирәләрегез юкмы? Бик тә бар. Минем әтием 24 елгы сугышта катнашкан, ул сугышта катнашып яраланып, сугыштан кайткан кеше, сержант булып служить иткән. Әлеге тасма бик күпләр өчен кадерле булып чыкты. Хәтта үзләре килеп сорап алучылар бар. Да, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Бу лента минем өчен бик кадерле. Бабаем да, әбим дә сугышта катнашкан. Һәм үзем дә служить итеп кайттым.
Татарстанда 350 меңнән артык тасма әзерләнгән, 50 меңен башкалада таратачаклар, калганнарын республика район һәм шәһәрләрендә. Республикада Кызыл канафер акциясе дә дәвам итә. Ул 10 апрельдә башланган иде. Һәр теләүче үзе теләгән суммага аны сатып ала алачак, хәйрия итеп инде, һәм бөтен җыелган акчалар ветераннарның хөрмәтенә аларга ярдәмгә китәчәк. Җәмилә Сафиуллина көмеш волонтер, җиңү көне безнең гаилә өчен иң төп бәйрәмнәрнең берсе ди. Шуңа бу акциядә ел сайын катнаша. Менә минем абыем Шаймарданов разведчик булып Берлинга хәтле барган. Ул менә монда Казанда соңгы елларны яшайды, хәзер вафат инде. Узган ел Кызыл канафер акциясе барышында 300 мең сумга якын акча җыелган. Алар Бөек Ватан сугышы һәм башка хәрби бәрелешләрдә катнашкан ветераннарга ярдәм итү өчен тотыла. Акчаны волонтер кулындагы штрих-код буенча җибәреп, яисә махсус тартмага салырга була. Акция 22 июньгә кадәр дәвам итә. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Казанның Чехов урамындагы 8нче йортта урнашкан миграция мәсьәләләре буенча бүлек эшләмәячәк. Бу вакытлыча тоткарлык кына. Эш шунда ки иртәгә монда ут булмаячак. Халыкка кабул итү вакытын алдан белешергә киңәш итәләр. Мәгълүмат Россия Ичке эшләр министрлыгының Казан идарәсе рәсми сайтында булачак. Ел башыннан татарстанлыларның ярты миллиард сум акчасын урлаганнар. Ни өчен прокуратурага банкир һәм мэрларны чакыралар? Бу хакта Реальное время интернет газетасынан укый аласыз. Хезмәт базарында кадрлар кытлыгы, студентларның заводка эшкә барасы килмәве һәм ясалма интеллект үсеше кирәклеге. Бүген әлеге мәсьәләләрне әлбәттә күтәрделәр. Монда илнең технологик мөстәкыйльлегенә багышланган киңәшмә узды. Онда катнашырга Россиянең мәгариф һәм югары белем министры Валерий Фальков, республика рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. Ни өчен яшьләрнең предприятиеләрдә эшлисе килмәй? Киләчәктә югары белем бирү системасын ничек үзгәртергә җыеналар? Бу хакта киләсе репортажда. Здесь люди хотят жить, развиваться, и для этого созданы все условия. Жибек Әйбәкова нефть югары мәктәбе студенты инженер булырга җыена. Әлмәткә Кыргызстаннан килгән. Татарстанда мөмкинлекләр зур ди. Беренче курстан ук Татнефтькә практикага йөри. Просто на каждом этапе, от детского сада до школ и до университета. Татарстанда балалар бакчасыннан башлап мәктәпләр һәм югары уку йортларына кадәр һөнәри яктан үсәр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Монда килгәнемә үкенмим, әлбәттә рәхәтләнеп укыйм. Татарстанда бүген 6 инженер мәктәбе бар. Алар Казан, Яршаллы, Иннополис һәм Әлмәттә урнашкан. Нефтчеләр баш каласындагы уку йорты Россиядә билгеле. Бүген монда бөтен илдән инженер мәктәпләре җитәкчеләре җыелды. Безнең илдә 50 инженер мәктәбе бар. Алар аша әлеге тармакта белем бирүне үзгәртергә җыенабыз. Бу замана таләбе. Күп нәрсә үзгәрә, бу инженерлык тармагына да карый. Бүген илдә фәнни техник кадрларга кытлык зур, инженер, технолог, конструктор, маркшейдерлар җитми. Киләсе 5 елда Иннополиска гына 5000 хезмәткәр кирәк. Төп мәсьәлә укып чыгучыларның яртысы гына үз һөнәре буенча эшкә бара. Югыйсә инженерлар өчен бюджет урыннары күп. Бүген яңгыраган тәкъдимнәрнең берсе вуз тәмамлагач яшьләрнең берничә ел предприятиеләрдә эшләвен шарт итеп кую. Бюджетный листок целевым направить, и если он на бюджете учится, он обязан или компенсировать, пожалуйста, пусть 5 лет работы выплачивает. Не те деньги, которые ему на образование, а то, что он еще интеллект получит. Вузлар арасында тәҗрибә уртаклашырга, студентларны предприятиеләргә практикага җибәрергә кирәк диләр. Мы наблюдаем, как по-умному, грамотно управляется процесс с позиции развития региона. Татарстандагы белем бирү йортларында менә нәрсәгә игътибар иттек. Биредә кадрларны әзерләү иң әһәмиятле бурыч. Һәм ул югары дәрәҗәдә гамәлгә ашырыла дип уйлыйбыз. Бу эштә республика җитәкчелегенең көче күп куела. Алар яшь, сәләтле, белемле кешеләрне эзлекле рәвештә әзерли. Һәм Татарстанда бу эш мәктәптән үк башлана. Без шундый зур, бердәм һәм уңай нәтиҗәләр китерә торган системаны күреп гаҗәпләндек. Якын арада илдә югары белем системасын үзгәреш көтә. Техник юнәлешне үстерү, инновацияле үзәкләр, лабораторияләр булдыруга игътибар артачак. Татарстанда хәзер тагын бер инженер мәктәбе Түбән Камада төзелә. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Спас районында Бердәм Россия көне узды. Партия проектлары буенча 12 мәйданчыкта эш барды. Аларда Татарстан парламенты рәисе, Бердәм Россиянең Татарстан бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Ул райондагы үзәк хастаханәнең яңартылган кабул итү бүлеген карады. Озак еллар бергә яшәүче парларны котлады.
Спас районы үзәк хастаханасы кабул итү бүлеге. Бер ел элек биредә капиталь ремонт ясаганнар. Яңартылган бинаны Фәрит Мөхәммәтшин килеп күрде. Инженерлык һәм коммуникация шелтәрләрен алыштырганнар, фасадын яңартканнар, югары технологияле медицина җиһазларын да урнаштырганнар. Мы поставили новый рентген-аппарат при поддержке Раисы Республики Татарстан, Единой России и по программе модернизации первичного звена. Хастахана 19 мең кешегә хезмәт күрсәтә. Моңарчы халык анализ бирергә, калган тикшерүләрне узарга башка шәһәрләргә барырга мәҗбүр булган. 23 елда ачылды. Бу хәзерге вакытка җиридери безнең пациентлар Казанга, томография үтергә, РКТ, хәзер бездә мондый мөмкинлекләр үзебездә, Аллага шөкер. Капиталь ремонтны Бердәм Россиянең халык программасы буенча 239 миллион сумга башкарып чыкканнар. Моннан 13 ел элек партия проекты нигезендә Олимп спорт комплексы төзелгән була. Ул халыкны спортка тартырга ярдәм иткән. Монда һәр даим төрле ярышлар уза, укучылар арасында үткәрелгән волейбол уены җиңүчеләрен Фәрит Мөхәммәтшин бүләкләде. Булгар шәһәренең үзәк ЗАГСында көмеш һәм зберҗат туйларын билгеләп үтүче үрнәк гаиләләрне тәбрикләделәр. Гөлнур белән Дамир Галәветдиновлар 55 ел бергә яши. Гаилә башлыгы гомер буе механизатор, Гөлнур ханым мәктәп-интернатында аш-су устасы булып эшләгән. 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр, 5 сыныклары бар. Тантанага чакырылган һәр гаилә районыбыз горурлыгы, яшьләр өчен үрнәк диләр. Бүгенге очрашуга миңнән районга килгән район җитәкчелеге hem iske alıp aile yılı, bu yıl aile yılı, siz de bana şahit verip, zorlap, çağırıp, görüşüp, şartlanıp, koyup almayız. Бүген гуманитар йөк төялгән чираттагы 20нче колонна юлга кузгалды. Спасның 200 ир егете СВОда хезмәт итә. Район халкы һәм хәйриячеләр ярдәм белән аларга машина, мобиль мунча, дроннарга каршы туру җайланмалары, яшеренү шелтәрләре, запас частьләр, медикаментлар озаттылар. Район мәдәният йортында партия активы белән очрашу булды. Халыкара вазгыятьтән алып коммуналь проблемаларга кадәр иң актуаль мәсьәләләр карала. Бу район бик оешкан, бик күп яңалыклар күрдек. Яшьләр белән ничек эшлиләр, белем бирәләр, тәрбия бирәләр. Гаилә елында очраштык. Менә шундый гаиләләр белән 50 елдан артык бердә семья корып, гаилә корып, балалар үстереп, тәрбия биреп, үзенең киләчәге турында борчылуларын да әйтәләр. Бердәм Россия көне Спас районында беренче тапкыр гына узмый. Мондый очрашулар җирлекләрдәге проблемаларны белергә һәм аларны партия проектлары аша хәл итәргә булыша. Радик Имаев, Фәрүзә Мәҗитова, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Яңа Гасыр каналы, Спас районы. Бүген безнең каналның директорлар советы утырышы узды. Аны советның рәисе, республика рәисе хакимияте башлыгы Әзгат Сәфәров үткәрде. Очрашуда компаниянең финанс хуҗалык хәлен карадылар, башкарылган эшкә нәтиҗә ясалды. Шулай ук телевизион тапшыруларының яңа концепциясе хакында сүз барды. Тәкъдим ителгән эш планын расладылар. ТНВның генераль директоры Илшат Әминов әйткәнчә, үсеш концепциясе инде әзер. Ул безнең холдингка кергән каналларның 2023 ел нәтиҗәсе буенча рейтингын игълан итте. Алдынгылык ТНВ Татарстанда. Директорлар советы әгъзалары милли медиа холдинг эшчәнлеген югары бәяләде. Телеканал ТНВ, среднесуточный объем вещания, который составил в 2023 году 24 часа из них. ТНВ телеканалында тапшырулар тәүлек буе бара. Шуның 26% үзебездә эшләнгән программалар. Яңалыклар, иртәнге тапшырулар таяну ноктасы .апоры баш ваткыч җырлый әле. Булар барысы да тулысынча үзебезнең иҗат җимеше. Бүген Казан мэры Илсур Метшин юбилейын билгеләп үтә. Аңа 55 яшь тулды. Ул инде 19 ел башкала мэры вазифасында. Казан 2 дистә ел эчендә зур үзгәреш кичерде. Яңа юллар, транспорт ишелешләре, күперләр дисеңме, барысы да заманча. Җәмәгать урыннары, парк, скверларга килсәк, Кабан буе аккыш күлләрен торгызу үзгәрешләр күзне иркәли. Сәламәтлеге чикле кешеләр өчен уңайлы мөхит, мәктәп, балалар бакчалары, спорт объектларында шартлар булдырылды. Башкала хәзер елына 4 миллион туристны кунак итә. Универсиада, дөнья чемпионатлары, World Skills инде киләчәк уеннар уздырдык. Быел безне БРИКС уеннары һәм саммиты көтә. Бу вакыйгалар шәһәрнең хәзерге дәрәҗәсен күрсәтә. Әмма Илсур Метшин мэр булып килгәч, эшне шәһәрдәге көнкүреш проблемаларын хәл итүдән башлаган иде. Ул еш кына ашаган белми, тураган белә дияргә ярата. Гомумән аның әйткән сүзләре Казан халкы телендә канатлы гыйбарәгә дә әйләнә. Юбилей уңайыннан безнең репортаж.
Қорықсаң эшләмә, эшләсәң қорықма. Шушындай шиғар аша инде 19 ел Илсур Метшин Казан белән идарә итә. Бу вакаләткә алынганда аңа нибары 36 яшь тула. Ул вакытта Метшин илнең иң яхшы мэры дигән номинациядә җиңү яуларга өлгергән була инде. Казанга килеп эшлегенә башлаган елларын искә алсак, гап-гади шәһәр хуҗалыгы проблемаларыннан башлавын күрербез. Гомумән, аның эш чорын 5 еллыкларга бүлеп карарга була. Иң беренче булып җәмәгать транспортына алына. Пазик, газельләргә алмашка кызыл автобуслар килә. Бөкеләр белән көрәш, чүплекләрне чистарту, ишегалларын җыештыра башлыйлар. Или наведите порядок, или пусть на их место перейдут те, которые не безразличны. Бронзы не покрылись. И в статую не превратились. Икенчесендә ул сәламәтлек 5 еллыгы игълан итә. Башкалада экологияны яхшырту, әйләнә-тирәнне тәртипкә китерү, яшелләндерү эшенә алыналар. 2012дә исә яшел рекорд куела. Шәһәрдә 500 мең агач утыртылган. Такого масштабного озеленения Казань не видел десятилетия. Это десятки улиц, и что важно, мы сажаем качественный материал. 2013 елда Казан универсиада үткәрү хокукына ия булды. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә республикада зур команданың зур җиңүе иде бу. Башкала үзгәрешләр дулкынына чумды. Спорт объектлары төзелеше, яңартылган юллар, җиңел кулдан 2015тә су спорты төрләре буенча чемпионатны кабул иттек. Конфедерацияләр кубогы, футбол буенча чемпионат, World Skills, Казан дәрәҗәле халыкара вакыйгалар үткәрә алуын кат-кат раслый. Узган ел Башкала 4 миллион туристны кабул итте. Узган ел илебезнең өчен катлаулы ел булды. Көн сайын без яңа авырлыклар белән очрашып тордык. Ләкин әлеге каршылыклар Казан социаль икътисади үсешен тукта алмады. Шәһәрдәге бөкеләрне бетерү өчен кабул ителгән карарлар, зур Казан бөҗрасы төзелеше, шәһәрдә парковкалар булдыру, йортлар ремонтлау, җәмәгать урыннарында, ишегалларында күзәтү камералары урнаштыру, шәһәрнең йөзен бозып торучы киосклар белән көрәш, спорт, мәдәни, медицина объектлары, балалар бакчасы, мәктәпләр. Если Азина мы в 2005 году в подъездах, в подвалах социальной инфраструктуры, подростковые клубы, детские сады, школы переполнены, то уже Салават Купре по президентской программе социальной ипотеки строится и с школами, и с бассейнами, и с детским садом. Аның сөйләм сталыгы аерым игътибарга лаек, канатлы гыйбарәләре күп, сөйләшкәндә татарча мәкальләр куллана. Шулай да халык сүзгә түгел, эшкә карап бәя бирә. Тулысынча канәгать. Мәктәпләр, бакчалар ачыла, парклар менә ямьләндерә. Безгә барысы да ашыр. Казан искиткеч матур. Моңа безнең җитәкчеләребезнең өлеше бик зур кертелгәндер дип саныйм мин, әлбәттә. Мин түбән Камада торам. Без бит аны сезгә биреп җибәрдек, үзебездә әйбәт эшләгән өчен. Бик әйбәт эшли, Казан күзгә күренеп яңара, матурлана, чистара. Архитектура матур миңа ошый, бик чиста. Һәр вакыт кая булса да монда киләсе килә. Казан аның җитәкчесе турында җылы сүзләрне ил һәм республика җитәкчелегеннән еш ишетәбез. Казань действительно изменилась за последние годы капитальным образом, это правда. Благодаря общим усилиям и республики, и жителям Казани, вашим усилиям, ну и федеральной поддержке. Казан ул республика өчен генә түгел, ул бөтен Россия өчен үрнәк. Мондагы алымнар, мондагы эшләгән эшләр, сезнең командагызга зур рәхмәт һәм шулай итеп үрнәк булып калсын. Төп эшеннән кала Илсур Метшинның хоккей уйнавын беләбез, музыка ярата. Урицкий паркын ачканда ул җырлап җибәргән иде. Син шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җир булып килеп керерсең, нас тулы йөрәгемә. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Быел Татарстанда 40-тан артык мәдәни мирас объекты торгызылачак. Моның өчен 800 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Хөкүмәт йортында узган брифингта әйтүләренчә, Казан ратушасында, Мәрҗәни һәм Яңа Бистә мәчетләрендә ремонт эшләре башланган инде. Моннан тыш Алафузов театр бинасында, Сәүдә, сәнәгать һәм цифрлаштыру министрлыклары урнашкан тарихи объектларда алар җимерелмәсен өчен чаралар күрелгән. Диварлар ярылмасын дип нигезләрен ныгытканнар. ЮНЕСКО исемлегенә кергән Энгельгард исемендәге астрономия лабораториясе бинасын реставрациялау буенча проект булдырылган. Мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рәисе Иван Гущин әйтүенчә, Казанда узачак БРИКС уеннары һәм саммит алдыннан Башкалада 200-дән артык тарихи бина төзекләндерелә. Все объекты
нами обследовано совместно с исполкомом города. Барлык объектларында башкарма комитет һәм Вахитов районы хакимияте белән берлектә җентекләп тикшердек. 70-кә якын бинаның фасадын тәртипкә китерәчәкбез. Казан Кремлендәге төньяк корпусны Сөембикә манарасын Юнкер училищесын яңарту өчен 87 миллион сум акча белеп бирелде. Бу шәршәмбе көне вакыйгалары иде. Рекламадан соң һава торышы турында мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер. Мин сезнең белән сау булышам. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Казанда көнең истәлекле, күңелле үтсен дисәң, Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркетка эләгү. Булар барысы да дворец впечатлениедә. Кунакта көтәбез. Казан, Бауман урамы 31-нче йорт. Как уничтожить колорадского жука? Карада с усиленным эффектом. Убивает и жуков, и личинок. Карада защищает картофель надолго. Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Для борьбы с вредителями «Алатар» быстро действует и долго защищает. «Алатар». Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека Фармленд. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. 16 по 28 апреля. Распродажа индийских товаров. На декабристов 154. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда һава торышы тотырыклы була. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү апрель аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Кукмара һәм Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 16-18, төнлә 6-8 градус жылы. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәледә аязучан болытлы, яңгыр көтелми. Көндез температура 16-18 градус, төнлә 10-11 градус жылы. Чиста, Ширмешән һәм Нурлатта алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 17-18, төнлә 6-9 градус жылы. Ярчаллы, Сарман һәм Әгерҗедә аязучан болытлы, яңгыр яумаячак. Көндез 14-17, төнлә 2-5 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 16-18, төнлә 4-6 градус жылы. Монда да аязучан болытлы, явым-төшем көтелми. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә тутырыклы һава торышы фаразлана. Зиядә температура көндез 18 градус, төнлә 11 градус жылы. Аязучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Болгарда көндез 16 градус жылы, төнлә 8 градус тирәсе. Монда да алмашынучан болытлы, яңгыр көтелми. Алабугада температура плюс 17 градус тәшкил итәчәк. Аязучан болытлы, явым-төшемсез була, төнлә 6 градус жылы.
2024 елның 19 апреленнән 17-сенә кадәр варикоза-нет клиникасында үзе ярдәмендә хирург-флеболог тикшерүе нибары 690 сумга. Казан Достоевский урамы 40-нчы йорт, телефон 8-843-212-20-10. С 19 по 27 апреля в клинике «Варикоза нет». Прием хирурга-флеболога под контролем УЗИ всего 690 рублей. Звоните 212 20 10. Татарстан башкаласында да аязучан болытлы, явым төшемсез, көндез температура 18 градус, төнлә 11 градус. Атмосфера басымы нормадан біраз югарырак 759 мм. Жел көн яктан секундына 3 метрга якын, дымлылык 29%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Сәламәт булыгыз.